Dünya студиясы яңа сәхифә ача. Татар язмышы ул милләттәшләребезнең гыйбрәтле гомер юлы, кызыклы шәхесләр, гаиләләр, туганлык һәм дуслык турында тапшырулар. Беренче видеоязмада 48 ел элек Башкортстанның Бишбүләк районы Ают урта мәктәбен тәмамлаган сабакташларны күрерсез. Хәрби очучы полковник Гаяз, район мәхкәмәсе рәисе Муса, журналист Ремзил һәм дәүләт хезмәткәре, хәзерге вакытта фермер Зәбир. Күп еллар аерылып торып, сабакташлар туган якта түгел, Казанда очрашты. Бу көнне үзләрен кичә генә аерылышкан кебек хис итте алар. Ярты гасыр айрым юлларда йөрсәләр дә, яшьлек дуслары арасындагы рухи җепләр өзелмәгән кебек. 20нче гасырның икенче яртысында татар кешеләре ниләр күрсә, бу сабакташларның башына да шул ук язмыш насыйп булган. Һәр кайсы үзе теләгән һөнәргә өйрәнеп, дөнья көткән, кайбер нәтиҗәләргә ирешкән. Әйдәгез, дусларның үзара сөйләшүенә колак салыйк әле. Кем ничектер, мин ул көннәрне еш искә алам. 48 ел элек, ул инде 66 ел иде. 66. 66. Яки 49 ел элек, 65. Бишбүләк районы Ают авылында мәктәптә укып йөрибез. Шуннан соң шушы ел булды микән ул 19 мартта космонавт Леонов дигән кеше космоска чыкканы дигән истә калдырган. Парижский коммуна. Шул вакытта Гаяз, без синең абзыйларыңның, саныйларның абзар башында утырып повесть язып ята торган. Понимаешь? Муса белән шул елларда тракторга, правага сдавайтырга экзамен хәзерләнәбез. Зәбир Чакмагыш авылы ерак кына кайтып килеп йөри, безнең арада ул параллель инде ул. Менә 48 ел үткәндә киткәндә мин Зәбирне китапны күрдем. Гаяз летчик, вертолетчик полковникны штабка күргәнмен. Бер-ике сәгать, бер тапкыр Саратовта инде. Менә Муса Бишбүләк районының судьясы, председатель судана еш кына күреп тора. Менә ниһаят шушы март айының ахырында Казанда очраштык. Шәп булды бит. Менчә беребездә хурҗа, менә спектакльне. Менә әйтмәсен, Зәбиргә карап ул хәзер нидә Әлшәй районында бер 15 елlik авылда фермер булып, староста булып, журналист, Тимне Үзбәкстандагы берәр министрга ашап торасың. Юк, Зәбир янына кергән, мин Үзбәкстанда анда настоящий министр янында. Кашан барып тордың? 90 ел служба. Син бит нидә сезләрендә үтәлде? Ташкентта. Нишәдәндә? СССР вакытында служить итте. Начальник штабы Ташкентта. Оланда нигә полкта гына түгел. Управление авиации. Вертолетчыларны очарга Туркестан округ. Занда мыгын Афганга өйрәтеп яткансыздыр инде. Юк, мин аннан соң анда ул уже биткән инде вакытта Афганистанда. Ну, центрлар калган иде, Серчикта, Каганда. Син кайларда тордың ул? Менә хезмәт иткәндә. Ана кайсы, ну, Ташкентта тордым. Мин сине гел Саратовта яткан дип уйладым, Пугачевта. Пугачев, Саратов, Ташкент, Ашхабад, Петропавловск, Камчатский, Уссурийск. Нишәдә анда? Служить итте. Да. Он 91-92 елга служить там, она дослуживала потихонечку. Потому что уже никому не нужны были. Король, менә син мәктәпне Бидалга бетердең, без Казанга журфакка китәбез дигәнлектә, иностранныйдан ятсың дип инде син бетәрчегә киттең дә бардың. Мин шулай булгачтан колхозга бардым да Камайга утырдым, аннан соң редакциягә корректор булып барнардым. Шуңа күрә Аллага шөкерме, ялгышмы,
КГУ-га бармадым. Ну, бір 30 жылдан соң ғана бардым КГУ-га. 30 түгел. Гаяз, мәктәпне тамамлагач, Римзил дусты белән Аяттан 600 чакрымдагы Казан университетының журналистика бүлегенә керергә җыенган. Ләкин көтмәгәндә мәктәпне медальгә тамамлаган Гаяз Сызрандагы хәрби вертолетчылар уку йортына китеп барган. Ләкин көтмәгәндә мәктәпне медальгә тамамлаган Гаяз Сызрандагы хәрби вертолетчылар уку йортына китеп барган. Менә аның Римзил дустына калдырып киткән хаты. Малай, үпкәләмә инде. Барып кайтыйм әле, бәлки комиссиядан үтеп булыр дигән ул. Вертолетчылар училищесына кергән Гаяз яхшы очучы, аннары боралакчыларны тәрбияләүче булып киткән. Хәзер Сарытауда яши. Милли эшләрдән, әдәбияттан ерак. Мәктәптә чакта язган шигырь-хикәяләр инде онытылган. Тик күңелдә һаман Аяттагы яшьлек хыяллары яши бугай. Генерал чакыргач мен ез дидим дә бардым инде. Кара. Анан училищесінде туздырдылар. Мәктәптә арабызда иң яхшы укыган, иң сәләтле, иң грамотный әтиң дә укытучы. Ознайдан иде. Мәктәп директоры. Мәктәп директоры Шәриф абай. Математика укыды. Менә син шушы язмышлар килеп чыккан һәркемнең минемчә синең полковник, вертолетчик, шундый нәр булганнарың зур дәрәҗә барыбер теләсәң полковник. Син дә минекеннән бер-ике тапкыр шәбрәк бит инде. Военный булгачлар. Менә син үзеңнең эштәге салганын тормышка ашыра алдыңмы, ачып? Менә куллана алдыңмы үзеңне? Канәгатьме? Ирешкәнгә түгел, менә үзеңнең сәләтлекләреңне гамәлгә куйдың. Анысын айтам, мин бүтән нәрсә эшли белмим, юннап. Моны эшли беләйем нашы. Ходай биргәнне бит кулланмасаң, эштә калса түгел. Ну, моны үзем аны тырыштырып карадым бит, аны бер-ике сүз язарга, үздүр сүз язарга. Менің андай осталык biraz bulmagan. Yok, harbiylikte değil miyim? Vертолетчылыкта, üşüşçülükte, lötçülükte. Ну, анда, по-моему, нәрсе менен әгәрдә тирәгәннәр икән, барсын да үзем эшләдем инде. Син, мына, синең бит генерал булырга исәбең бар иде тормышта берәр область ташлай әйтмәсәң. Юк, минең картатай әйтте, минең внугым була диде полковник. Ул миңа 8-дә, 9-да уккан Советларга. Мен әйтәм, картатай, мин бармыйм бит военныйга, сен мин алай диярсең. Син барып полковник буласың. Шуңа күрә булганда инде ул айткан сүз. Картатай теләгенә ирешкән. Ну, шул айткан бит инде. Ул миңа әйтмәде, син генерал буласың дип. Генерал булсаң да бәйгенә Гоязга шалтырат, не кайтмый ди. Мына шу дүртәүләр без беренче тапкыр чыгаштык. Зарипов Ренат чыгаша алмадык, утыра алмадык бер класстан. Вафат. Ул да военный булдымы әле? Военный. Самарада булды. Майор. Тагы кемнәр бар? Подполковник. Җегетләр тагы кемнәр син яхшы буласың? Җегет безнең класстан. Безнең класстан Геләсимов Мөхәммәд. Ул бикылда күргәнем бар. Ул бикылда озак еллар председатель колхоза булып эшләде, главный инженер булып эшләде колхозда. Депутат Верховный Совет Бассыр булды бер 5 ел, то есть бер созывта. Ул башкорт егете безнең Дүшәнкә, аның хатыны безнең Дүшәннән булып чыкты. Теге Мусаның сыны калган. Верховный Совет председатель булды. Депутат булды. Депутат булды. Тагы кемнәр бар әле безнең? Не Садыков Тимирҗан, ул водитель булып эшләде гомер буена пенсияда. Ахмадиев Наил, ул сельхозтехникада эшләде, моторлар җыйды. Ул сельхозтехниканы бетереп үлеп китте бит инде. Аннан Калиуллин Раис нефтяной техникум бетереп гомер буе Севердә эшләде, мастер, буровой мастер пенсияда. Ну, тагы кем бар безнең егетләрдә? Шишмә районында тора шул. Безнең рәссам бар, Мустафин. Мустафин Минулла. Елбулакта. Мустафин Минулла безгә Ростовник, миңа Ростовник тиеш, мин аның судьбасын яхшы беләм. Ул укуны бетергәч, училище искусств бетерде Уфада. Аннан соң заочный институт, архитектурный институт Москвада бетерде. Исключительно талантливый художник. Елбулак мәктәбендә гомер буена черчение, рәсем төшерү дәресләре алып барып пенсияда.
2-нче чыкты. Мына Муса әйтергә кирәк, безгә мына мисал итеп, мына кайтсак, бергә җыебрак торырга, шуннан соң 40 еллык булды бит инде. Без бит җыелдык. Анда ойтта торучылар да килмәгән иде. Мына Муса барып директорга аяк тарап әйткәчтем, безгә рөхсәт иттеләр керергә. Без әрсезләребез җыелдык, анда 35 лап кеше җыелды. Безнең чыгарышта 66 елда 130 кеше бар без. А, Б, В, без В. 4 класс. Biz И урыс. Ремзи. 10-нче 11 класс, 11 класс. Biz Одиннадцатый класс, да. %3 кеше. Да. Это самый Хәзер бер елда айта ничә бала бетерә? 20 Барып 1 ничә класс. 1 класс. Бер кирәкән бер класс. 1 класс. Мен сораштым, анда 200 Мына без Дүсәндә 1нче класска кирдек 14 бала. Бетердек айта 2 кеше, Насирова Рашида да. Үзем карадым, барып речное училищене битердим. Азгына Идел буйлап Казанга йөрдем. Мына Галиев Муса миңа әйтте, Казан матур ди, бер Кремльгә барды, Казанның кызлары матур ди. Казанга йөрдем, Мәскәүгә йөрдем, Волга буендагы бүтән шәһәрләрне йөреп чыктым. Бөтенесендә. Мына Зеленодольск китә дальше. Шуннан мына мин район газетына Хәзер шуннан соң мен инде дальше укырга исәп бар бит инде. Азрак эшбашны карадым бит инде. Азгына акча җыйдым. Зарплата ул вакытта 18 яшьлек җегеткә малай бит әле. В свое время әйбәт кенә зарплата алып эшләдем. Шуннан сельхозинститутка киттем бит инде үзем белән. Но все равно сельхозинститутка бару тоже теге авыл баласы кругозор бәләкәй. Авыл хуҗалыгы ул вот в крови же без 5нче класстан колхозда эшләдек бит инде. 5нче класста. Син бит даже РТСта, МТМда слесарь булып та йөрдең. Не без барабыз да шуна үттек. Иә. Зәбир Мин тоже шуна үттек. Ренат Ренат Зарипов Мин шуна. командада эшләдем. Сез Нотариус булып. Мин слесарь булып эшләдем, комплектовочный цехта. шуңа күрә сез сельхозга бардың, инде бу Бардым. карьера өчендер инде бу. Түгел, карьера эчендә түгел слушай. Инженер буласың Менә дигән. авыл ул вакыттагы җилларда авыл баласы безграмотный почти не баласы теге колхозның баласы безнең кругозорда әти-әнидәнең дә аның кругозоры булмаган бит инде. Чөгендер чапкан инәйнең аның нәрсә алар сугыш елларында квартета репрессированный 37 елны ул Уфада пересыльный төрмәдә үлгән. Бүтән мал товарларын, йортларын талап алганнар. Мин белгәндә минем әнинең әнисе Мунчада торадыр иде. Мунча нәрсә? Ужас. Бер тавыгы бар иде. Короче, син сельхозга В общем, киреп, укыдым, кирдем, но в душе я все равно юрфакка барга и шуннан мин юрфакка бардым, аны битердем. юрфакны да бетердем, сельхозда да укыдым. Мин район газетына университетына кайтып эшләгәндә, син әле шуннан соңмы райком партияда инструктор булып эшләдең. Эшләдем. Мин бик каты әзерлек булган бит бу. Каты әзерлек булды. Мин 4 елга якын эшләдем Оргадилда, инструктор булып эшләдем. 9 ел эшләдем мин управление сельскохозяйства, аннан соң Агропром. Главный специалисттан до заместителя председателя Агропром объединен районы мин бар биттем. Шуннан соң 91 елны дөнья тарала башлады. Значит, июль айында мен киттем судья булып. Мине Юрфак бетергәч судья. Әле мин юрфак бетергәч 3 ел управлениедә эшләдем. Ну, Агропромда, то есть. Аны реорганизовать. Ана шул ничә 20-30 ел эшләгәч, сине шул генераллыкка бит инде. Районның суд мәхкәмә председатель ул генерал бит инде. Полковник. Полковник, дәрәҗә минем класс полковник равняется тире полковник. Полковник районның главный судьясы. Второй класс чин у нас. Шуңа син 20 ел бу үрмәкләре. Үрмәкләре. 23 ел эшлим. Син кем? Полковникмы, капитанмы? Мин старший сержант булып кайттым армиядан. Синең авылың бетте инде Чакмагыш авылы. Аннан башка званиягә күтәрмәделәр мине. Авыл, сезнең авыл бик дәртле. Буларның авылында бит
Мынау кадәр үй салып, үзләре китапхана җыеп, үзләре клуб ясап, үзләре бәйрәм итеп яталар. Мизия биючи, менә заслуженный артист Башкирия. Шул авыллар оештыра башлауымнан Исеңдәме? Шул башланган ниләр общественный эшләргә. 20 авылда клуб оештыргач, мен син комсомолга кирип киттең бара. Или сельхозда йөрдеңме син? Мин Ремзил шул Чакмаш авыл дисең бит әле. Чакмаш авылында туып, без үзебез 12 километр укыра килдек. Мин сезнең нигә коллективка килеп кушылдым. Уже 9-нчы класста гына. Арча без йөрдек Алексеевка авылына. 12 километр килә идек. Урман арасыннан кайта идек. Кайтабыз да дәрес хәзерләү юк, шигендәргә, бәрәңгегә, пишәнгә. Шунлыктан инде менә Гаяз шикелле, синең шикелле бек теге 5кә генә укырга туры килмәде. Гаяз Азнайдан килде. Менә Аиттан Мусагына, мин Дүсәннән. Гаяз безне гел бурыч әйтәдер. Менә укытучылар әйтә, ну-ка, Чакмашлар Забир басалы. Юк бит, кичә укытучы нәрсә сөйләгән, шул истә кала, шуны сөйләп берсен. Шулай малай шалай ул искиртибендә тәмәке тартып килә. Дәрес укымый. Тегенди монды нигә яшьли теге бал ичеп мәҗлесләргә йөри башлый. Шулай да. Дәмәксен тартмады икән, ул аста бал. Гаяз бурыч әйтәдер дип, кулны күтәреп, мөмкин Фатихави мин дип җавап бирәдер дип. Бөтенесе коткарадыр. Мин точно беләм, мин университет бетереп кайтсам, Забир йөреп ята, первый секретарь райком комсомола. Бөтенде зур начальник бит. Ул мине райкомның эшенә җикте, универга. Мине дә җикте, мин дә шилен райком комсомол бездә булдым. Машинага утырып авылларга китәйек дә җыелыш үткәреп кайтадыр. Ну, нидә эшли башлагач, математикада матарис булып, Ренат Зарипов классташ белән. Сезнең. Шуннан Шәпи. Нәҗип абзый Әхмәтшин бар бит. Ул хәзер укыту исән сау. Ул партком секретары. Район газетасына шул вакытта статьялар яза башлаган мин. Анда чыкты, ана шул Чакмашта нәшә итеп библиотека оештырган, клуб оештырган Тимур отрядлары, үзебезнең урман арасында штаб бар иде. Шунда землянка киреп, билетлар биреп, әмма безгә аны комсомолга алган шикелле ул членство аладыр ул кешеләрне. Кая Чакмагыш кешесенә мәсьәле паспорт. Чакмагыш кешесенә ул шул яшьтән шул яшькә кадәр генә. Кем эчә, кем тәмәк тарта, аларны җыеп шунда сүгәдер. Оешма. Барып әбиләргә, бабайларга утыннарын ярып, абзардагы теге тизәкләрен, маларын түгеп, шундай эшләр эшлидер. Вот ана шуннан партком секретаре белмәгәнмен, синең комсомолга. Шуннан килеп кергәнсең. Партком секретаре Забир ди, давай ди, менә авылга ди, колхозга ди, ни кирәк ди, комсомол оешмасы секретаре ди. Изап клуб кирәк ди. Мин инде риза булдым. Я рәсем төшерә беләдер, мен дә Мустафин белән без төшерәдер бит, анда конкурсларда урыннар алалар дигән. Шуннан китте инде ул 2000 елларда хәзер хатын тыякка тартса әле, буякка тарта башлады. Кайтыйк ди, балалар буякта ди. Ул вакытта бит инде ил таралган. Син ул Ислам Каримов дигән кешене күргән бармы хәзер президентлар? Ул Каримов Ислам Абдуганиевичне бастырып сүгәдер кирәк булганда совещаниеләрдә. Син ана Сырдарьяны күрә торсаң микрофон куя мондамы дип. Башка не ул теге постановление шул пунктлары үтәлми. Бей шул банкир, хөкүмәттә Каримов алдында торасың. Ну, хатын тартса да нишләп син кайтырга булдың әле ул? Бер кичкенә авылга, Башкортстанга, шәйгә. Туган як тарта бит. Туган җиргә җитәмез инде. Син әле татарлыгың бетеп бара. Бу аерманы без эзли башладык 91 елда, 85 елдан башлап кына. Аңар саны бер кеше дә эзләмәде. Юк. Син хәр татар түгелме инде? Мин татар дип үзем яптым. Но мин интернационалист, мин человек вселенной. Казанны турында, татар турында язсалар, син кызыксынасыңмы? Кызыксынам. Татар ул, Кызыксынам. кем менә шуны. Мин Башкортстан турында да кызыксынам. Менә бит 91 елны бит башкорт ва татар арасында мин үземне кем икәнен дә белмим. Башкортмын мин, татар мәктәбендә укыдым, башкортта укыдым, башкорт авылында тордым, татар авылында тудым. Мин ул турыда уйламадым да. Хәзер менә сез
Үзегезнең Казан белән Уфаның отношениясен ничек дип сөйлисез? Яхшы дип сөйлисез? Бик яхшы, мен беренче проблема бар дип уйламыйм. Ниндидер уеннарны гына исәпкә алсам. Муса, син шутырда ничек уйлыйсың? Менә син Бик яхшы. татар судьясыны. Ладно, суд Мен- эштәсен судья мен- түгел. Менә син бит үзеңнең оногыңа ни китап алганда татар турында алдың. Әле генә татарча дисклар алып чыктык, дүртебез дә әйбәтләп кенә. Ничек булды бу? Былай, мен Үзегез сұрадыңыз бит, эшләгәндә мен всегда помню, что я татарин, что мен татар, но мыслю я по-русски. Иначе я не Синең могу. законнарың һәм китапларың. Мен аны аңламыйм. Эш кагазлары. Әйе. Онсы күнегү мәсьәләсе. Әйе. Неге килгәндә өйдә без татарча да, русчада сөйләшәбез. Минем буны татарчада сөйләшә. Ул татар дәресендә дә посещать итә, без аны татар дәресенә барырга куштык. Ул анда бара, ул сөйләшә татарча. Ну, хотя и не теле русча ачылса да. Безнең Башкортстанның Бишбүрәк районында чувашча, татарча, башкортча һәм урысча әлбәттә аңлыйлар барысы да. Аңлый да, ул Мин дә сөйләшә аңлыйм. дә. Син аңлыйсыңмы? Сөйләшә. Аңлыйм. Шуннан ул башкорт теле обязательно бездә. Ул ике атнасына икеме ничә дәрес мин хәзер әйтәлмим, 2-3 4 сәгать бар. Ул анда да йөри. Татарчага да йөри. Шәбишүлектә Син дә ул- хәзер аның обязательно. Обязательно. Русларның татар булып калуына, үсүенә Элек бит юк теләгән ул. Бар. Ул татар булсын инде. Әйе, мин аңа о сөйлим. Мин аңа Фатих Карим турында да сөйлим. Синең турында да ул яхшы белә аңлый. Менә син үзең менә Үзбәкстанда гомер кичердең инде Каримовлар белән. Менә синең балаларың кем булып киткән? Балаларым шул ни дип әйтим инде. Үзебезнең татар балалар булып калды беренче. Ул минем белән шатланам, горурланам. Алар барсы да татарча яхшы сөйләшә. Татар пердашлары карый. Минем белән чыгып абзарда сыер белән татарча сөйләшәләр. Буза белән татарча сөйләшәләр. Тәйбе карыйлар. Тыйбы карыйлар. Китләр. Менә шулай итеп, менә шулай үзебезнең истәлеккә язманы шулай итеп тәмамларбыз. Безгә ничә яшь икән дә әйтмим. Әйе, 48 ел элек мәктәптән бергә таралган идек. Без Казанда очраштык. Шулай итеп насип булсын инде. Шулай булсын. Болай булгач 48 ел буе көтмәбез инде очрашырга. Безнең вакыт Безнең 48 елга уже без уже безнең запас җитми. Безнең вакыт кыскара. Әйе. Безнең 2 бер елдан соң әйе, мен шул айт мәктәбендә очраштык яхшы булыр иде әйе, нейте яшәй алсак, Мәктәпне аңарчы менә бит әле. Сөйләп күрсәттек, күпме егетләр. Әйе. Әле кемгә кайчан повестка киләсен Әйе. беренчектә Бер кеше. Әле сугыш ветераннары исән-сау йөриләр. Без инде иртәрәк ул турыда уйларга. Аларның Ул- икенче закалка. Аларның икенче төрле. Забир. Да. Ул турыда всегда надо думать. Яшәүнең кызыклыгын, яшәүнең барыбер кыенлыгы белән дә рәхәтлеген сизеп яшәп, шуны үзебезнең балаларга әзрәк аңлата алсак та әйбәт булыр. Шулай булсын. Яшисе килә бит әле, яшисе килә. Син әскәр. Яшь. Менә шундай яшь егетләр әле безнең яшь үтеп бара, ләкин бары очрашачакбыз. Сабакташларның һәр кайсы бары тик туган ягы, дуслары, татар халкы язмышы турында уйлап яши. Казаннан алар оныкларына бүләккә татарча җыр язмалары, тарих китаплары төяп киттеләр. Бүгенге Казан аларга туган йорт булып тоелды. Кайда гына йөрсәләр дә, мондый шәхесләр татар язмышын кичерәләр. Аларның милли үз аңы, иманы һәр чак камил.